Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта бүген Идел буе халыкларының традицион костюмнары күргәзмәсе эшләде. Аларны милли матбугат форумында катнашучыларга күрсәтәләр. Гореф-гадәтләрне саклау, аларны яшь буынга таныту максатыннан булдырылган проект бу. Милли мәгълүмат чараларының да вазифасы шундый. Бурчуларын уртага салып сөйләшәләр. Бүгенге көндә инде күреп торабыз, ялган мәгълүматлар чыгып тора, һәм конфликтлар чыгып тора. Бу моның белән массив күләм чаралары үз ысулларын эшләргә, ничек жактыртырга, ничек күрсәтергә, шуны бергә фикер алышу булды бүген безнең. Әдәби телдә, безнең мишәр арасында әдәби телдә яза белүче кешеләрне эзләп табу бик кыен. Чөнки мәктәпләрдә хәзер санаулы гына мәктәпләрдә татар теле фән буларак укытыла. Өмет газетасының баш мөхәррире күпчелек милли матбугат өчен хас проблеманы атады. Моңа степ кадрлар кытлыгы бар. 90-нчы еллар башында ул вакытта Татарстанның күрше районнарында хәтта безнең Өмет газетасын яздырып ала иде. Ул вакытта 9000-гә җиткән иде безнең газетабызның тиражы. Һәм 2000-нчы ел, 10-нчы елларда шулай ук 7000-гә калып тиражыбыз әлеге дә баягы почтага хөкүмәт тарафыннан газетаны тараткан өчен субсидия бирү туктатылды хөкүмәт тарафыннан, һәм шул вакытта безнең яңадан тиражыбыз бик күпкә кимеде. Черкесиядан килүчеләр үзләрендә 5 телдә газета чыгара, аудиторияны саклау өчен көндәш булсалар да социаль челтәрләргә таяналар. Тиражлары алгарак җылларда көп иде. Сагатта азрак булганды. Азрак булганлыкка сагатта күрешәбез. Аны көбәйтергә дә. Хәзер Россиядә 2000 милли басма бар, 57 телдә телевизион тапшыру әзерләнә. Җәмгыятьтә рухи мирасын саклауда матбугатның ролен Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үтте. Мы только богаче становимся от того, что многонациональный Татарстан сегодня вот на всех языках может говорить, общаться, и созданы условия. Нужно признать, что не все так гладко, случаются и акцессы. Свои особенности имеют процессы адаптации и интеграции мигрантов. Мы без мигрантов жить не можем, Татарстан во всяком случае. 79 тысяч мигрантов сегодня находятся в Татарстане, плюс 22 тысячи студентов. Ряд наших инициатив нашли отражение в принятых федеральных законах. Где-то и вам на эту тему надо понять, прочувствовать детально, и где-то освещать эти вопросы. Соңгы берничә елда мәгълүмати һөҗүмнәр артты. Аларны милләтләр, дин вәкилләре арасында каршылык тудыру өчен махсус булдыралар ди катнашучылар. Әйтик, Дагестан аэропортындагы тәртипсезлекләр ул махсус эшләнеп телеграм-каналлар аша таратыла. Время сейчас очень непростое, оно очень непростое и для средств массовой информации. Бүген һәрберебезгә игътибарлы булырга, мәгълүмат ташкынында югалып калмас өчен дөрес фикер йөртә белергә кирәк. Илдә каршылык чыгарырга тырышучылар махсус рәвештә ялган мәгълүмат тарата. Дөреслекне җиткерә белергә кирәк. Махсус хәрби операция темасы көн кадагында. Луганскидан килүчеләр шәһәрләрне Татарстан ярдәме белән торгызу, монда ТНВның вәкиллеге эшчәнлеге турында сөйли. От имени жителей Луганской Народной Республики. Луганск республикасында яшәүчеләрдән барыгызгадан аерым алганда Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановка төбәкне торгызырга күрсәткән ярдәме өчен рәхмәт җиткерәбез. Татарстан җитәкчелеге Илшат Әминовның тәкъдимен хуплап чыкты. Хәзер Луганск 24 каналында сезнең команданың репортажлары күрсәтелә. Чечен республикасыннан килүчеләр нейрошелтәрләрне куллану тәҗрибәсе белән уртаклашты. Әйтик, дәүләт телерадио компаниясендә яңалыкларны төрле телләргә тәрҗемә иткәндә алар эшне күпкә җиңеләйтә икән. Как говорят татары, без булдырабыз. А как говорят чеченцы, Ахмат сила. Мәгълүмат чаралары тәҗрибә уртаклашуны аерым киңәшмәләрдә дәвам итте. Иртәгә алар республика бәйрәмендә катнашачак. Гөлнас Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.